Selam dostlar, bugün bizning bilen Tatarstan'ın atqazan artisti Leysen apa Fayzulina. Leysen apa, bugünkü topşurdan nerseler kötesiz? Мен қызықлы әңгәмә көтәм һәм қызықлы шаярулар. Biz başlayız. Эш яшемдә. Спектакльгә чыктым. Әйе, табигатьтән мин әкрен шундый. Ни кышсың, мин барып җитә алмыйм инде. Шундый сүзсез роль уйныйсым килгән иде. Бер китмәлән! Әби шуны галош белән кыйнап чыгарды. Бер ай кала, шиктем 8 метрлык бер тукыманы, чыбылдыкны һәм 11 алъяпкыч, 11 яулык. Сәлем җәмәгать, эфирдә калеп тапшыруы. Бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Лейсен Фәйзуллина. Leysen Feyzullina. Kamal teatr artisti. Сығылмалы диясы келе оның турында. Сәхнәдә бик шәп хәрәкәтләнгәнгә генә түгел. Һәр рольдә яңа шашылганга һәм дөньяга яңалыкка ашык булганга. Лейсен күргәнеңчә безнең монда яшьләребез бар. Аларның сиңа сораулары бар һәм беренче сүзне Нариманга бирәбез. Sizin xulqыңызга хас 3 кына сыйфатны әйтеп китегез әле. Мин таләпчән, мин тырыш һәм мин яңалыкны яратучан. Әйе, шулай. Алайса тискәре 3 сыйфат дип әйтә аласыңызмы турында? Тискәре? Түземсез. Тизрәк булса, миңа кызыграк кебек тоела инде. Аннан мин үпкәләүчән, була да алам. Шуннан соң тагын кырыста була алам. Ярар, Лейсен, рәхмәт. Лейсен, син театрда үскән була. Әйе. Шулай бит, менә ул театр кайчан син чыктың сәхнәгә беренче тапкыр? 3 яшемдә. Спектакльгә чыктың? Әйе, спектакльгә минем кичкенә генә образ тудырдым, үзбәк кызын, һәм мин әтиемә бер кружка чәй белән чыга идем дә, шулай бирә идем дә. Ул минем теге үз әтием түгел, әти эшли, әни дә эшли театрда, ләкин ул образ, әйе, спектакльдә образны, минем әтиемнең образын башкарган артистка мин кружка белән чәй алып чыгып, аның кулына тоттыра идем дә чыгып китә идем. Спектакльгә әзерлек шундый озак була иде. Минем чәчемне шулай үзбәкчә берәм-берәм үрәләр, үзбәк матур күлмәк кидерәләр, кашларымны буялар. Шунда чын артистка булып 3 яшемдә беренче тапкыр чыктым һәм хәтта ул вакытта 200 тәңкә премия да язганнар миңа. Ул шундый зур акча иде ди, яни ул вакытта мин теге ел буе уйнаганмындыр да, инде шул бер тапкыр зур премия биргәннәр инде миңа. Син аны хәтерлисеңме? Син анда вакытта курыктыңмы? Ничек син әллә бик горурландыңмы? Әллә син ул бер гадәти бер әллә хәтерләмисең дә миннән? Ул аңымда ничектер прожекторлар булып калган, ничектер менә шулай сәхнәдән бару, утлар һәм кружка. Бу да бер нәрсә хәтерләм. Менә шул кружка мин аны бирергә тиеш, шул кешегә һәм кирип китәргә тиеш. Менә шул теге мәсьәлә башымда булган инде ул минем шул куркудан мин беркемне дә күрмәгәнмендер инде. Шулай каушау дип әйтеп булмый аны, менә ничектер җаваплылык булган инде. Бу Әлмәт театрында. Әйе, бу Әлмәт театрында. Әлбәттә, син җаваплы кеше, моннан 3 яшьтән җаваплы дип биргәндә сәхнәгә чыгар. Син аннан соң шулай чыгып сәхнәдә уйнатып тордылармы сине? Шул бер ел тирәсе булды бугай. Башканнан соң син үсә тагын уйнамадың? Уйнадым, 12 яшемдә уйнадым. 12 яшемдә уйнадым Гафур Каюмовның Сагынырсың әле син дә бер спектаклендә һәм анда мин уйнаганда беренче тапкыр мине Фәрит Абу Бикчентаев күрде. Һәм шунда ничектер әти-әниләр дә сөйләшеп, мин үзем дә сөйләштем бугай аның белән, хәтерләмим мин хәзер төгәл генә. Ул ничектер сорады миннән театральныйга барасың килмиме дип. Ул вакытта теләгем юк иде, ләкин теләсәң мин курс җыячакмын, миңа килерсең дип әйткән шул вакытта. Кызык. Син кая теләгән идең алайса? Мин белмим, медицина өлкәсенә бәлки барырмын дип уйлаган идем. Әйе, кайсы врач булырмын дип тә уйламадым. Медицина, менә шул сүз эше иде миңа. Ничектер ул текә тоела иде миңа. Шулай да ник киттең алайса? Анда нәрсә булды?
Менә иң кызыгы, мин гел квалификация яратам инде. Үземдә дә, башка кешеләрдә дә. Менә ул эшне төгәл яхшы белсә, минем өчен инде зур бәя. Мин театрда үскәч, аны күргәч, ничек булырга тиеш, аның нюансларын белгәч, мин тартылдым театрга. Квалификациям бар кебегрәк тоелайды. Мин ул эштән дә башка эшне яхшырак белмим кебек тоелайды. Мин вакытлыча бармын дип уйладым башта. Аннары ничектер ярата башладым әкренләп. Шуннан соң уйный башладым. Яратулар биткәләде дә, кире тугалады да, шулай. Төрлечә булды инде ул. Ләкин жәлләмим, бу кызык юл булды. Sen uğurladım, Ayşem. Кайбер спектакль бит тиз чыга ул. Ничектер бер айда гына репетициялар үтә дә, шулай тиз генә менә теге елны гына Томан спектаклен шулай чыгардык. Кайбер спектакль ярты ел, ничектер без ясыйбыз репетициялар, кабатлыйбыз, нәрсәдер ятлыйбыз, үзгәртәбез, яңадан кайтабыз, менә шулай була. Ләкин минемчә чын профессиональ артист ул кичкенә дистанцияда да чабала һәм зур дистанцияларда. Ул Кайсы бетрәк син? Төрлечә була. Кайбер чакта син менә озак эшләп өйрәнәсең дә, и бер вакыт килеп җитә берәр фестиваль һәм 4 көнә көн бирелә. Ул 4 көн эчендә сиңа зур текст ятларга кирәк 20 битлегәйме. Шул текстны ятлыйсың һәм ул ничектер формага кайтара. Ул ничектер сине уятып ала. Ул менә ни буларга әйбәт инде. Этәргеш шундый тиз генә уянып алырга. Чөнки йоклый башлаган организмны уятып та алырга кирәк. Кайчак менә шулай тиз эшлисең дә нәрсәнедер тәмле иттереп, әкрен генә эшләп карыйсы килә. Менә андый вакытларда була. Төрлечә була. Мин анонс бирә алмыйм менә булай гына яратам дип. Мин төрлечә яратам. Чөнки шуны кайсы вакытта менә күрәсең артистны спектакльләрдә әллә ничә еллар беләсең, аны күрәсең бер эскизда 3 көнлек эшләгән һәм бу артист бит менә монда икән бит дип шоккатасың. Минем еш була андый нәрсәләр. Ул организмга шок бирелгән. Икенче төрле режиссер белән эшләп караганнан соң шулай була ул гадәттә. Әйе, икенче төрле режиссер да һәм менә вакыт бик нитә инде. Кешене тиз генә шулай җыеп ала. Вакыт дигәннән Зөбәйдә кайчан чыкты икән, ничә елда хәтерлисеңме? Хәзер белмим. Хәзер 12 ел элек булырга тиеш. Зөбәйдә Адәм баласы дигән спектакль турында сүз бар. Әйе, 12 ел элек. 12 ел. Сен сагынасыңмы? Сагынам инде әлбәттә, ул бит инде беренче минем зур ролем иде. Мин беренче ел эшли башлагач театрда Эмиль Талиповның да беренче һәм бердән-бер режиссер эше булды инде ул. Һәм без бергәләшеп курсташлар ничектер эшләдек, аны кушылып. Безгә Радик абый да булышкалады анда, Бариев, аннары теге педагогыбыз булаграк инде Эмилгә ниндер үзенең киңәшләрен әйткәләде. Илгиз Зайниев ул бит анда җырлады хәтта. Анда җырларны да ясарга безгә Казандагы бер коллектив булышты. Самими анда ничектер ышанып бөтен нәрсәгә ул вакытта җылап, чынлап шундый. Минем бары шундый тамашачылар минем инде театрның. Алар миңа язалар. Мин бу Зөбәйдәгә 12 тапкыр килдем дип. Менә шулай язган кешеләр булды. Шул кадәр яраталар. Менә шундый яхшы анонс бирдек, хәзер шуның үзек карыйбыз. Эмин битни, Сәрия, районнан килдем. Анысын әйтмәсәгез дә күренеп тора. Елама, балам.
yılama. Жылы котық сұрама. Жылы котық меште. Әниең қойтыр кешке. Әниең. Әниең қойтыр кешке. Әниең қойтыр кешке. Америка мı, Европа мı? Европа. Ne için Европа? Чөнки Европа минем күңелемә якынрак. Yeşil mi, zəngər mi? Яшел. Yeşil mi? Әйе. Неге? Чөнки мин үлән яратам, яшеллек яратам. Тауларда җәйне яратам. Комедия mı, tragediya mı? Трагедия. Ballı mı, tuzlu mu? Тозлы. Репетиция mı, spektakl mı? Репетиция. Кофе mı, şey mi? Шәй. Tişik mi, yırtık mı? Тишек. Гамлет mı, Макбет mı? Макбет. Turgay mı, Sandуғаш mı? Сандуғаш. Balta mı, Buken mi? Бүкен. Корея mı, Kolumbiya mı? İkisi de. Ne işin ikisi de? İkisini de yaramış. Ярар, алайса Корея. Koreya mı? Koreya жеңді mi? Корея жеңді. Sen Koreya şısın, ama Koreya medeniyeti. Оши, бик. Нәрсесі белән шулай җәлеп итте сине? Мин ничектер студент вакытта ук бик күп кинолар карыйм Корея белән бәйле. Ким Кидук дигән бер режиссерны карыйдым. Ул шундый сәеррәк һәм караңгырак кинолар төшерә. Ләкин шуннан соң мин ничектер вакытлар узды һәм ул гел миңа кайта иде ничектер Корея культурасы. Килә дә мәдәнияте кайта, килә дә нәрсәләр күрәм, нәрсәдер ишетәм. Әйтәм, бу былай гына түгелдер әле, мин карыйм әле. Шуннан соң карый башладым, ниндер хәзер инде сериаллар карыйм, кинолар карыйм, һәм музыкасын тыңлый башладым, һәм инде айыра башладым яхшысын, начарыннан дигәндәй. Хәзер беләм исемнәрне, беләм ниндер анда барып та кайткач бит инде күбрәк беләм, ничек мөхит анда, ничек яшиләр. Һәм инде мәдәниятен яратам. Әлмәт мı, Казан mı? Казан. Парашюттан сикерү mü, океан төбенә чуму mı? Парашюттан сикерү. Талант mı, мәхәббәт mı? Мәхәббәт. Кәрим Тинчурин mı, Алескар Камал mı? Лескер Камал инде. Автор буларак әйтәм. Белмим. Ләйсән апа, сәлам. Менә минем шундый соравым. Чит илдә яшәсәң, ниләр белән шөгыльләнер идең син? Минме? Минемчә, мин берәр нинди ашырыем кибет. Бәйле татар киемнәре белән. Шуннан соң мин бәлки тагын берәр нинди өстәмә белем алып, актерлык осталыгын бирерим балаларга, укытырым инде, бәлки яшь үсмерләргә күбрәк, кичкенә балаларга түгел, яшь үсмерләргә. Һәм тагын нәрсә була эшләп. Үзең төшер идеңме? Кинода, Кинода төшәсем килә дә минем, ләкин ул өстәмә генә кастинг буларак кына җиргәләр идем. Менә төп эшем, мин театрда эшләр идем. Берәр нинди Европада туры килсә, тел белән, мин инглиз телен өйрәндем инде хәзер. Тагын берәр телне өстәргә уйлыйм, ләкин белмим, кайсы тел булыр микән ул. Башта Корея теле дип уйлаган идем, ләкин Европада яшисем килә вакыт узгач. Шуннан соң менә шундый эзләнүләр бар инде ул. Һәм менә йөрәгем кайсы якка тартачак, шунда эшләячәкмен. Минемчә, ярату туса ниндер эшкә, бөтен җирдә дә эшләп була. Ул артист кына булып яшәдем дә бетте түгел бу дөнья. Бу дөньяда йөрәгең яратып ниндер эшне эшли башлыйсың икән, үзең яратып эшли башлыйсың икән, бу һәрбер өлкәдә дә була. Син Кореяда яшәр идеңме? Яшәр идем, бәлки Пусан дигән шәһәрдә, миңа бик ошый ул шәһәр. Анда кинофестивальләр дә үтә, анда
диңгез дә бар, анда бик матур. Ләкин мин белмим анда нәрсә эшли алырым. Кинода төшәр өчен алар күбесенчә үз халкын төшерә һәм алар күбесенчә кинолар төшергәндә үз телләрендә генә төшерәләр. Һәм ниндидер блогер буларак кына яшәсәң инде анда. Менә иң теләмәгән профессиям әлеге вакытта ул блогер булу. Мин никтер теләмим блогер булырга. Менә ничектер хәзерге дөньяда мин шын тере менә йөзгә йөз карашып, менә шундый сөйләшүләрне яратам. Менә аралашуларны яратам. Мин кеше белән эшләр идем күбрәк. Онлайн эшләргә теләмәс идем. Түземсіз деп айттың өзіңді, әмі сен нешіктір бары бір рәттін шираттын біліп ішлейсің ішінің да һәм яшайсың да күтіп. Меңа шундай фикір қала сенен, шундай фикірді түгіл білем, ол тұйыла ол нешіктір? Тұйым, әйе. Мен өзім әкірім болғанға көре табиғаттан. Мен әкірін шундай. Мен гіл туғанларым да ішлі бітірінде, тезірегінде гіл шулай деп әйтәдер нешіктір. Һәм әмин тезәйе алмайм. Мен шундай іштен әкірін мен. Һәм шуңа түземсіз дә, не кішсің, мен барып жете алмайм, нете башлайм. Күңелем теге қурқа башлай, үлгірмәм, теге барып жете алмам, кебек тойыла башлай. Ләкин минем шундай тизлегем, ул табиғаттан бирелгән, мин аны бер кайда куя алмыйм. Бәлки ул сиңа шуңа күрә тормышның тәмен белеп матур итеп, әкрен генә яшәр өчен шулай бирелгән. Сиңа шулай туры киләдер ул тизлек, үзеңә тизлек. Түземсезлек бит ул ничектер вакытлыча гына булу бала минем. Былай мин үзем яратам шул тизлегемне. Иртә белән менә торып, тәмләп шәй эчәргә, 2 сәгать менә шулай сузып, әзерләнеп. Мин яратмыйм ашыгып ничек кайдыр барырга. Менә шулай әкрен килсәм берәүгә, мин шундый тыныч һәм сөйләшүем дә шундый нормаль гына була. Dostum Bägrim dik. Dostum Bägrim. Senden de yakın dostum ahiretim yok dedin. Senden de yakın dostum ahiretim yok abi. Ondan sonra ayak astında tufrak bulurman dedin. Bir yere sen doğru. Ne diye sefek tükül ihtiyarı. Opa, bir. Ondan sonra. Ayak astında tufrak bulurman. Ayak astında tufrak bulurman. Kışak apku. Düzlen. Ah kurt deri. Nerse? Kurt deri. Sen bik ütinip sıradın. Әміне сен айтсалар, менә сен нинди роль телисең, шуны язабыз. Ничек телисең, шулай куябыз дип әйтсәсең. Менә шулай әсин нәрсә җавап бирде. Белмим инде, минемчә без бит инде үзебезне ничектер үзебезчә күрәбез, әйме? Менә мин гел шундый сүзсез роль уйныйсым килгән иде. Бер нәрсәсез теге, бәлки шул теге зур планнар белән. Мин кинода инде булса инде күбрәк кинога кагыла. Ләкин театрда да бер шундый гомумән бер сүзсез роль уйныйсы килә. Ничектер Драматургка җиңел. Әйе, шундый сәер сүзсез роль уйныйсым килә. Нигә генә бәйле? Ишке хәләткә, янидер атмосфера, шундый. Кино булса күпкә кызыграк инде, ләкин менә театрда кино минем өчен бәйле әйберләр, ләкин менә кинода бик күп уйнап карадым. Шундый кичкенә генә попыткалар дип әйтәм инде аны мин. Ләкин миңа сүз комачаулаган кебек тоелды. Менә кинода мин сүзсез төшеп карарым. Һәм мин берәр нинди режиссер мине ничектер яңаша күреп, үзе миңа ниндидер тәкъдим ясаса, минем өчен зуррак бәя булыр, үзем сорап алганга караганда. Менә ул әйтә миңа, менә мин сине менә шушы образда күрәм. Эшлибезме? Мин укыйм, миңа да ошый. Һәм без бергә эшлибез. Менә шундый чиракта мин иң бәхетле артист булырым. Чөнки режиссер сине менә үзе шулай яратып, күреп алса, ул эш иң зурларының берсе була һәм ул эш иң уңышлыларның берсе була. Чөнки менә
мәхәббәттә дә бит ике кеше булырга тиешме? Ике кеше дә яратса, ул бит инде зур, шундый инде зур чын мәхәббәт дип әйтәбез. Менә мәйтәм режиссер белән актер арасында да шундый зур мәхәббәт булса, ул менә минем өчен иң зур хыял булыр. Чынга ашкан. Ярар, мында әйтеп калган әбәләр гадәттә чынга аша безнең калиптә. Шуңа күрә шундыйрак сораулар бирергә тырышабыз без. Лейсен, син килгәч, сине уйнатмыйча җибәреп булмый инде, син әйткән инде сүзсез роль дип. Кайсысын бәлки сүзсез генә башкарырга мөмкиндер монда. Монда салынган да монда 3 кенә, 3 дәнә генә роль. Өчесендә уйнайын әйдә. Килгән. Алла, монда да уйнарга кушалар. Хәзер. Укыйм башта. Кайсын беренче, кайсын телисең шунысы. Нәрсә дигән? Безгә әйт. Әйтмим. Ишек. Әйе. Шыгырдый торган ишек. Әйе. Ошаган Карасы. Тавышын шул булды бит. Бабай төнлә уянып чыгып, бакчасына алма урларга кергән малайларны күреп, алып, бакчадан куа. Бабай уйнаганың бар идеме? Юк. Бу яшкә җитеп бабайны уйнамак. 16 яшь чинесе. Менә мине бабайлар да уйната башладылар. Белмим инде бабай ничек. Мин әби була алам. Әби булып уйналасың? Белмим. Гадәттә бабайлар чыга төнлә белән алма. Син алма урлап йөрдеңме? Алма урлаганың булдымы бакчада? Әлбәттә. Куганнары булдымы соң? Куганнары булдымы? Чыгып куганнары. Әлбәттә. Яна әйдә сез алма урлыйсыз ди. Әйдә. Хәзер. Уйнагыз. Ишек ачылды, шыгырдады, тавышы чыкты. Чыгып киләләр. Hey! Килгән lan! Бар кит! Уlan! Бар китмә lan! Үз алмалары юктыр инде буларның. Әдәмнең синең бармы шундай ниндидер ачылып китә торган сүзе? Бер җигет бик гашык булып артымнан җирде дә, менә ни аша, кыйма аша сикереп кирде, безнең нигә ишек алдына әби шуны галош белән кыйнап чыгарды. Менә шундый булды мәхәббәт. Бүтән килмәдеме? Юк. Сөткә төшкән. Төшкән. Сөткә төшкән. Чыгарга маташа. Әйтем булдымы? Чыгарга маташа. Чыгарга маташа. Уңа бик рәхәт була. Бу төшкәндәй бер булды бит. Ул ни майга әйләнәме образын шулай поставлен итсә? Булай итте тагын. И все, чыкты. Бик сикемле төшкән булды. Мин гел сикемле була. Лейсен апа, бик оста чигүче, тигүче дип ишеткән идем. Кайдан килә бу осталык? Әйе, Лейсен бит ул зәңгәр шашын күпме чикте, сыны белсәгез. Ул инде аны теге кеше ни теге журналларга да яздылар инде аны, теге телевидениега да чыгарды. Аның соң син бит анда бәйләгән идеңме? Ул теге Дон Жуанга лицензия. Дон Жуанга мин пәлтә бәйләдем, Дон Жуанга. Анда
bir iki adına gına berdiler de mena, ol şunda zor pelde. Мен ошо түнү бою бейлеп отурдум. Инде зеңгершелге де бир генә ай калганы битерге. Башланырга. Битерге. Репетиция бітірген. Репетициялар битерге. Һәм мин бер ай кала шиктем 8 метрлык бер тукыманы, шыбылдыкны һәм 11 алъяпкыч, 11 яулык һәм тагын нәрсәдер аны. Бик күп берле. Бу инде минем әбиләрдән килә. Минем әбием дә шиге иде, апайларым да шиге, әнием дә шиге, бүтән кеше шиге безнең гаиләдә. Һәм без авылга кайтабыз да өмә кебек утырабыз, бүтәнебез шигеп. Хәзер дә шигәсезме? Хәзер дә шиккәрибез, менә авылга кайтабыз икән бүтәнебез бергә. Нәрсә шигәсез сез? Төрлечә була. Ул була теге каплыйлар бит мендәрләргә, аннары шаршаулар да бар безнең шигелгән, аннары ниндер киемнәргә дә шиккәлибез, бәйләү инде бер туктаусыз әниләр гел шул теге жимнасткалар да бәйлиләр, анда ямыйлар да бөтен нәрсә. Яраталар инде кул белән эшләргә. Менә җынны да үзләре ниндәләр эшкәртәләр. Эрлиләр дә башта эшкәртәләр, аннары эрлиләр, аннары бәйлиләр шуның белән. Мәйтәм бездән шундый зур фабрика ясап булыр мәйтәм. Тырышсак күбрәк бәлки. Минемчә бу күңел өчен хатын-кыз бит кул белән эшләгәндә ничектер тынычлана, ничектер сөйләшеп утырабыз. Минем өчен өмә ул. Менә җыелып хатын-кызлар белән шулай сөйләшеп утырган өмә кебек. Син үзеңнең менә торганда квартирада син аларны кулланасыңмы ничектер? Минем бар интерьерында. Интерьерда кулланмыйм, мин андай стиль яратам, ләкин ничектер куллана алмадым әле. Менә берәр өстәлгә ябырга бер нәрсә эшләмәкче булам инде, эскәтер белән нинди, ләкин әле менә тапмадым нинди рәсем белән ничектер заманча эшлисе килә. Иң кулланганым инде мин шапан тектердем башта театрда, һәм шул шапанның арткы өлешен бөтенләй чиктем. Аны инде бөтен кеше күргәч аптырап кала, һәрберсенә комплиментлар әйткән була инде менә. Нәлегенә спектакль караган вакытта Ләйсән апа син әйттең, "О, мине моны караган юк иде әле" дисең. Гомумән тормышта үзең төшкән спектакльләрне карарга яратасыңмы? Карап ниндидер анализ ясау мәсәлән? Яратам дип әйтә алмыйм. Булгалы нидер үзекләрен карап алам. Күңел өчен, теге искә төшереп алыр өчен, ләкин үземне анализламыйм, чөнки анализлый башласаң, тукталасың. Мин былай эшләмим әле, былай мин ямсыз, былай икән мин, монда икән мин дип гел анализга бирелә башласаң, җиңеллек югала. Югала, һәр чак контроль башлана ниндидер. Менә мин ник кинода төшерергә ул кадәр үк яратмыйм элек. Хәзер инде бераз нитәм. Бераз ярата башлыйм, чөнки инде менә карыйм кинолар, яңалар нәйме? Карый башлыйсың да һәм шунда күрәсең үзеңнең кимчелекләрне. Ләкин ул кимчелекләр синең өчен генә кимчелек. Башкалар өчен кимчелек түгел. Алар аны күрмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә мин спектакльләрне карасам да, бәлки менә шул искә алу өчен генә карап алам, ә булай анализ өчен карамыйм. Ләйсән апа, сезнең иң зур хыялыгыз нинди? Үз-үземне тулысынча аңлау һәм ниндер баланска килү, үз теләкләремне аңлау, үз юлымны тулысынча аңлау. Минем өчен иң зур теләк шул. Үзеңне аңласаң, чын-чынлап, чын мәгънәсендә син бүтән юлларны үзеңә ача алачаксың. Ничек аңларга үзеңне? Ничек аңларга? Изләргә, изләнергә. Ул дөнья бит ул ача сиңа юлларны. Син менә ул уй белән, ул фикер белән яши башласаң, үземне табам дип. Сиңа ишекләр дә ачылачак. Ләйсән апа, мин нишлим? Син тыкмаш кисәсең. Әйе, хәзер сез? Белдем. Ләкин әйтмим. Тамашачылары үзләре белсеннәр. Ләйсән апа, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Хушыгыз!